Senin Yıldızın jırı ул Аскар Усмановның jırı. Şulay ok albom çıgarıga yürgende ул benim ikinci albomda çıktı уже. Birinci albom Түнгі урам дип аталайды инде. İkinci albom Мен сенің Yıldızың дип аталайды. Аны инде ул жырны Аскар Усманов билгеле булмаган bir jırçıga satıp bermekçi bulgan. Ул jırçının или акчасы булмаганмы сатып алганда, или ул нәрсәкегәдер баш тартканмы, jырны шатмаганмы? Jырны шатмаган ахырсы. Аннары ике төрле сөйләделәр инде аны. Акчасы да булмаган дип. Аннары bu хатын кыз алмагач инде jырны продюсерлар миңа бирделәр инде. Jырлап кара әле бу jырны диделәр инде. Koylarda yürüysen, kimlerine gözlüysen, min barlıkını bilmeysen mikan. Bir gene kursam da, ni gene desen de, sen mineke bulursun yırkan. Oynatına yarab, gözlerime karab, eyteli bir yaratam deyip, yazның nurlarından, jeynin güllerden, nazlar gütem yaratıp seyir. Мен bir-iki генә репетиция ясадым да Аскар Усмановның студиясына шулай ук bir тапкыр гына барып җырладым. Мен гомумән 2 тапкыр җырларга яратмыйм студияда. Bir тапкыр җырлыйм да кайтып китәм и всё. Җырладым. И җыр сразу популяр булды. Сразу популяр булды. Şitlerden izleme, yatlarını күзләмә, min bit ул izlәгән тиң ярым. Әллә каян көткән, Ходай насыйп иткән, янәшәңдә йөри бит барым. Уйнатына ярат, күзләремә карап, әйтәле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләридәй, назлар көтәм яратып сөеп. Уйнатына ярат, күзләремә карап, әйтәле бер яратам диеп. Язның нурларыннан, җәйнең гөлләридәй, назлар көтәм яратып сөеп. Алар беләсеңме, алар мәхәббәт җырлары. Мәхәббәт җырлары алар ничектер менә үзеңнән ничектер үзеңнән менә җиткерә белергә кирәк менә мәхәббәтне. Халыкны менә ышандырырлык итеп җырларга кирәк ничектер. Теге мин сине яратам дип теге кырыгына әйтеп түгел, һәрбер җыр ничектер бәләкәй генә спектакль итеп ясаган кебек менә шулайрак итеп җырларга кирәк. Минем бит алар мәхәббәт җырлары һәрберсе дә. Шуңа күрә мәхәббәт җырчысы дип атыйлар бит инде. Мин теге шулай итәргә, шулай булай җырларга кирәк дип үземә шундый цель дә куйганым юк. Менә минем шулай килеп чыга. Җырлагач җырларны тыңлап карыймын инде әйме. Тыңлап карагач шулай ук үземә ошыйдыр. Үземә ошагач инде халык та ошатадыр инде барыбер. Festival olmasa, siz o jırını satıp bir de mi sizge Askar Usman hala buşka aleptim? Yok, ana продюсерлар үзләре сатып алдылар. Ул вакытта инде алар видимо сизгәннәрдер минем популяр җырчы булып китәсене. Алар миннән бер тиен акча да сорамадылар. Алар үзләре бөтен нәрсәне үзләре түләделәр. Барсында. Мин акча нейне вообще мин ул вакытта катнашмадым да. Миңа киресенчә миңа альбомнар чыгарган өчен алар миңәргә түләделәр. Ул вакытта шундый иде. Хәзер дөньялар үзгәрде бит инде, Хәзер дөньялар үзгәрде, Киресенчә миңа түләделәр. Теге гонорар формасында шушы альбомнар өчен чыгарган өчен. Бу альбомнарга инде мин шундый квартиралар сатып алдым. Шундый дәрәҗәдә гонорар. И ул вакытта әле модный иде. Өр-яңа Honda Accord сатып алдым. Birinci albomga акча бирделәр, икенче альбом. Короче, 6 альбом чыгардым мин, 6 альбомга да акча түләделәр. Безнең бәләкәй иде квартиранда, 2 бүлмәле генә иде инде. Теге семья белән торалар.
налички квартира алдым, и налички Honda Accord. Былай теге кыйммәтлеләрдән әйтәм инде. Subhanallah. Калганнары анда теге әле ул бит әле ниләр дә юк иде, музыкаль центрлар да юк иде әле минем. Бәлки генә магнитофонда җырлата идем. Теге кассеталарын шырпы белән тыгып әйләндерә. Үзелә ручка белән. Әйе. Яхшы музыкаль центрлар алдым, бит акча бит барлыкка килде. Вот, түләделәр, әйе. Потому что күп сатыла. Акча күп. Акча күп. Конечно, бирәләр. Бирәле кулыңны яшермә сереңне, ана булсын хыяллар йолдызы. Җиденче кат күктән өмет белән көткән, мин бит ул йолдызың җир кызы. Уйнап кына ярат күзләренә карап, әйтәле бер яратам диеп. Язның нурларыннан җәйнең гөлләридәй назлар көтәм яратып сөеп. Уйнап кына ярат күзләренә карап, әйтәле бер яратам диеп. Әбулай Шама белән санын белмисезме? Сезнең сатылган альбомнарның я беренчесенең, я бөтен альбом күпме булган икән ул? Сатылган альбомның саны. Миллионлап диделәр. Ого. Точнысын әйтмәделәр. Барс медианың тарихында мондый альбом чыгарган җырчы булмаган дип әйттеләр инде. Мин инде единственный бер җырчы, бердән бер җырчы шул хәтле күп альбом чыгарган. Һәм Барс медиага акча китергән. Обязательно аларга акча китердем әйе. Мин теге ничек дип әйтим инде теге тавык алтын йомырка сала бит теге шуның сыман булдым инде. Язның